Сәлем, шаян рәссамнар. Бәлки бүген әтиәниләрегез дә безнең белән утырадыр. Исәнмесез, хөрмәтле әтиәниләр? Рәсем ясый башларга вакыт җитте. Барыгыз да әзерме? Тикшереп карыйк. Ак кагаз бите, кара маркер, төсле карандашлар. Бармы? Булса, бик яхшы. Оныткан булсагыз, тиз генә әзерләгез. Булары минем буяу карандашлары. Күрәсезме, нинди күп төрле алар? Бүген бөтен төсләрдә кирәк булыр. Сезнең белән үгез рәсем ясыйбыз. Маркер белән 2 сызык сызабыз. Ничек уйлыйсыз? Нәрсә булыр икән бу? Сызыкларны тоташтырабыз. Сызыклар өстенә болытка охшаган дулкынлы түгәрәк ясыйбыз. Әйе, бу үгезнең маңгай чәче булыр. Үгезнең башы әзер булды. Хәзер инде колагын да ясарга мөмкин. Аны башның 2 ягына ясыйбыз. Менә шулай. Үгез сурәте килеп чыга. Үгезнең очлы мөгезе була. Алар үз мөгезләре белән гел мактанып йөриләр ди. Безнең үгез дә калышмасын әле. 2 мөгез ясадык. Хәзер танавын ясыйбыз. Башта бурын тишекләрен, аннары күзләрен ясап куябыз. Һәм инде елмаеп торган авыз истибез. Гәүдәсен ясыйбыз. Менә шундый ярым түгәрәккә охшатабыз. Монысы кайрак булыр. Аның ишендә шук булыр. Хәзер аягын ясыйбыз. Үгез бик көчле хайван. Элекке заманда алар йөк машинасы ролен үтәгән. Арбага 2шәр үгез җигеп, йөкне бик тау башларына алып менә торган булганнар. Шуңа күрә аның аяклары көчле булган. Без дә тоякларын зур һәм матур итеп ясыйбыз. Булдырасыз, дусларым, бик яхшы. Үгез әзер. Үгезләр саф һавада йөреп үлән ашарга ярата. Әйдәгез, үгезгә якты алан ясап куйык. Рәхәтләнеп йөгереп уйнап йөрсен. Менә шундый дулкынлы сызыклар үлән булыр. Үгез чирәм генә түгел, чәчәкләр дә ашарга ярата. Чәчәк ясап куябыз. Үгез малае зур үссен өчен кояш ясыйбыз. Барлык үсемлекләр һәм җан ияләре кояшка тартылып үсә. Безнең үгез матур да булсын өчен аны буяп куябыз. Күрән карандаш белән буй башлыйбыз. Туктагыз әле, әллә кызгылт сары карандаш белән микән? Әйдәгез, безнең үгез кызгылт сары төстә булсын. Үгезебез уйнарга ярата. Иртәдән алып, кояш батканчыга хәтле уйный ул. Бар дөньясын онытып. Бер тапкыр аланнан ерак китеп югалганы да бар әле аның. Ярый әле көтүче эзләп табып алып кайткан. Үгез малае үзе дә бик курыккан иде. Икенче көнне адашу турында онытып, тагын йөгереп уйнап йөрде. Аның дуслары да бик күп. Ул күбәләкләр белән куышырга. Аланда яшәүче куяннар, песиләр белән уйнарга ярата. Менә нинди шаян үгез. Башын буя бетерсәгез, инде гәүдәсенә күчәбез. Нинди матур үгез килеп чыга безнең. Карандашны әйбәтләп тотагыз, курыкмыйча һәм читкә чыкмыйча буягыз. Буламы балалар? Гәүдәсен буя бетергәч, аякларына күчик. Менә шулай. 4 аягы да буялды. Койрык белән колагын да буярга онытмыйк. Бик матур үгез булды. Хәзер инде мин тоякларын буярга дип уйлап торам. Тоягын буяу өчен шәмәхә төсле карандашны сайлыйм. Сез дә буяп карагыз. Колакларын алсу карандаш белән буяп бетерәм.
Борын тишекләрен көрән төсле итик. Безнең үгез бик матур булып чыга. Рәсем чыннан да искиткеч. Маңгай чәчен сары төскә буяу яхшы булыр. Карандашны каты басмыйча гына мөгез кырыеннан буй башларга була. Карагыз әле, нинди шаян үгез булды. Ә мөгезен без зәңгәр төскә буйыбыз. Аланда үскән үләннәрне яшел төскә. Үгез ашасын әле, зур үссен. Ә чәчәк нинди төстә булыр икән? Кызыл төсле булсын, дуслар. Күз явын алырдай чәчәк. Кояшны буярга сары карандаш алабыз. Минем арттан сез дә кояшны буягыз. Афәрин, дуслар. Тагын бер рәсем әзер. Без бүген үгез ясадык. Киләсе очрашуларга кадәр.